Гомерләрнең һәрбер мизгелләре тулып торсын шатлык нурына, сәламәт булып озак яшик, шөкер итеп бар булганына. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң матур теләкләр, ихлас котлау сүзләре бүген дә үзләренең матур бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлланыр. Иң беренче тәбрикләү хаты үзенең күркәм бәйрәмен, юбилейын билгеләп үтүче Илшат абый Габдуллинга юлланыр. Илшат абыйны экраннар янына якынрак дәшәбез. Син булганга әти, без бәхетле. Син булганга якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул. Иң кадерле якын кешебез. Азнакай районы Югары Стәрле авылында туып үскән кадерле һәм газиз кешебез Габдуллин Илшат Ильяс улының 23 гыйнварда 50 яшьлек алтын юбилее. Сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез, бабабыз, шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә иң мөһиме алдагы гомер елларында тормыш юлларың иминлектә, сау сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән генә үтәргә язсын. Һаман да шулай безгә терәк булып, киләчәктә дә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта картаерга насыйп булсын үзегезгә. Әти, синең кебек сабыр, михырбанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең, барыбызда мең рәхмәтләр укып озын гомер телибез сиңа. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Без балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен генә күреп, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә насыйп итсен. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәт сезгә. Әти, сиңа тагын бер кат, язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч һәм ягымлы бул. Безне сөендереп, әниебез белән озын-озак яшәргә язсын. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Роза улың Илсур, кызың Гөлназ, киявең Илмир, оныгың Мәрьям биелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Илшат абый, алтын юбилейгыз котлы булсын. Якын кешеләргә нәшәсендә алга таба да куанып кына яшәгез. Аларның юллаган теләкләре барысы да чынга ашсын. Yazmışыбыз бүләге синәти, өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. La la la
Рәхмәте өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Күңел түрендәге ихлас, тәбрикләү сүзләрен үзенең матур бәйрәмен, юбилейын билгеләп үтүче Фазыл абый Хәмитовка юллыйбыз. Һәр көн рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә, насыйп итсен Ходай бергәлекне гомер көзләренә кергәндә. Бүген 27 гыйнвар көнне балаларымның әтисе яраткан тормыш иптәшем, гаиләбезнең ныклы терәге булган кадерле кешебез Хәмитов Фазыл Миргали улының гомер бәйрәме. Ул безнең яраткан иң газиз кешебез. Әлбәттә, бу дөньяда иң кыйммәтле нәрсә ул кеше гомере. Әле яңа гына мин яшим дип дөньяга аваз саласың да, кай арада инде аккан судай гомер үзенең олылыгын дистәләгән еллар белән билгели. Менә Фазылның да мәктәп еллары, мәктәп чорлары Уразай авылында үтә, оннан инде армия сафлары. Һәм барысыннан да әти-әнисенә мактау хатлары, рәхмәт сүзләре генә килеп тора. Фазыл яшьтән үк техникага гашык кеше. Ул үзенә шофер һөнәрен сайлый һәм шул һөнәргә гомер буе тугры булып яши. Эшне җиренә җиткереп эшләве, үз-үзенә дә, башкаларга да таләпчәнлеге, төгәллеге, пөхтәлеге белән дә аерылып тора ул. Аның һөнәри осталыгын район һәм республика күләмендә дә югары бәяләделәр. Узган еллар, үтелгән юллар әлбәттә заяга узмаган. Кадерлебез, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлыклар белән генә атсын. Ходай саулык, сәламәтлектән, бәрәкәтле озын гомердән айырмасын. Жан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа алга табада. Сөенеп һәм сөелеп, кадер-хөрмәттә генә яшәүләр язсын. Авырлыклар инде артта калды. Җиңеп бардык һәрбер киртәне. Бәхет, шатлык һәм куаныч белән каршылыйк без һәрбер иртәне. Сине яратып, хөрмәт итеп тормыш иптәшең Раушания, балаларың Илназ, Гөлназ, киленең Алина, аныкларың Рәзил һәм Римазик бигелде котлау хатында. Хөрмәтле Фазыл абый, юлланган теләкләр фәрештәләрнең амин дигәненә туры килеп чынга ашсын. Якын кешеләрегезнең кадер-хөрмәтендә, яратуында, әле алга табада иң мөһиме сәламәт булып, иман байлыгы, күңел күтәренкелеге белән озын-озак итеп яшәүләр язсын. Юбилейгыз котлы булсын. Мин сине көткәнмен икән, мин бит сине эзләгән. Yıllar vakit arasından Uşratam deyip күзеләгән. Тавышыңда шундый таныш, карашларыңда якын. Кыска гына шул мизгелдә кабынды җанда ялкын. Бер карауда күзләреңә мин бит сине таныдым. Өзелепләр көткән кешем син икәнен аңладым. Бер карауда
sağladım. Senin bilen turmuşumnu bir yanadan başladım. Senin bilen tirbelebіз бәхітнің дулқынында. Yanıq жаным sönmей тұрған мәхәббәт ялқынында. Bir қарауда көзлеріңе мен бит сені таныдым. Үзіліплер күткен кішім сен екенін аңладым. Bir қарауда көзлеріңе мен бит сені таныдым. Үзіліплер күткен кішім сен екенін аңладым. Матур сүзләр әйтә белмимен мин, зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә. Сиңа сөйләрем, сиңа гына сиңа, рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа сөйләрем, сиңа гына сиңа, рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, гашык итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, фәрештәләр булып күренәсең. Сиңа сөйләрем, сиңа гына сиңа, рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа сөйләрем, сиңа гына сиңа, рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Duymaz idim seni сөйләрдән, яшәсәм дә ике мәртәбәлә. Бар микән ул дөнья йөзләрендә, безне кебек матур яшәгәннәр. Сиңа сөйләрем, сиңа гына сиңа, рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа сөйләрем, сиңа гына сиңа, рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа сөйләрем, сиңа гына сиңа, рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа.
50 яшьлек алтын юбилейы белән Равил абый Гатиятовны котлыйбыз, хөрмәтле Равил абый. Ихлас теләкләрне гаиләгез, якыннарыгыз җиткерә. Әти бит ул инең яме, тормышта олы терәк, сау-сәламәт булып, озак яшә. Бездән сиңа шул теләк. Аппак инҗе кар бөртекләре белән бизәлгән гаҗәеп матур карлы кыш аеның 25 гыйнвар көнендә Югары Стәрле авылында яшәүче яраткан тормыш иптәшем әтиебез Гатиятов Равил Каниф улының 50 яшьлек күркәм юбилейы. Кадерлебез, сине чын йөрәктән гомер бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Әлбәттә инде, сиңа саулыкның ныгын, гомернең озынын, бәхет сөенечләрнең зурысын, тормышның мулын, гомеркәйләрнең бәрәкәтлесен телибез. Булганына шиксез шөкер дибез. Иңне иңгә куеп 28 ел буена тормыш дулкынында тибрәләбез. 3 балага гомер бирдек. Алга табада тапкан малларның рәхәтен, балаларның игелеген күреп, аңлашып яшәргә язсын. Без сине бик нык яратабыз. Туган көн ул, матур теләкләрне, ихлас уйны әйтер бер сәбәп. Гел йөрәкне ачып тормыйсың бит, бүген менә әйтәм бик теләп. Икебез дә бер авылда туып, бер чишмәнең суын эчеп үстек. Икәү салган сукмак зур юл буйлап, җитәкләшеп, намус белән үттек. Безнең йөрәкләрне кавыштырган язмышыма мин бик рәхмәтле. Ышанычлы, тугры, бик акыллы, юктыр башка синең шикелле. Ярдәмчел дә, туган җанлы үзең, йөрәгеңә сыйган бар галәм. Синең ныклы җилкәң артыңда нинди матур бит гаиләм. Киләчәккә ныклы таянычлар, ике канат сыман ике улыбыз, тормышларга ямь һәм нур истәп, йолдыз сыман балкый кызыбыз. Балаларым өчен рәхмәт сиңа, шушы тормыш өчен мең рәхмәт. Синең кебек кеше белән бергә тормыш итүләре бик рәхәт. Булган бәхетебез кителмәсен, озын-озак яшик гөрләшеп. Син авырма гына, гел көчле бул, башкасын җиңәрбез берләшеп. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Альбина, балаларыбыз Рөстәм, Рамил һәм Чулпан диелде котлау хатында. Хөрмәтле Равил абый, якыннарыгызның алтын баганасы булып, алга табаларның яратуын, кайгыртуын тыеп, сөелеп кенә яшәүләр язсын сезгә. Алдагы матур җырда сезнең хөрмәткә яңгырый. Тәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, балам дип яңганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләни. Кошлардай сайрашып үстек, гомер киен тәгезедә. Шайпалмады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымнан атлауга икегезедә. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләни. Яшәмәдегез дә битсез, әле үзегез өчен. Инде
Бізді ешесәгіз иді Ошырған құшыларығызның Тойып иқтибар күшін Мүлдірәні ширеклері Әлі бар үйреклері Әтті янында әні бар Әні янында әтті Игізіліклері шуларының Тазалықларын шуларының Бірсіні Құдай жәлләмей Игізіліклерін шуларының Тазалықларын шуларының Бірсіні Құдай жәлләмей Түгілместіні бар шилеклері Түгілген толып болмас Қайсығыз болмағанда да Иккігіз бар шоқта кібі Күйіміз жылып болмас Мүлдір әмі шилеклері Әлі бар үйреклері Әтті янында әні бар Әні янында әтті Игізіліклерін шуларының Тазалықларын шуларының Бірсіні Құдай жәлләмей Игізіліклерін шуларының Тазалықларын шуларының Бірсіні Құдай жәлләмей Бірсіні Құдай жәлләмей Бірсіні Құдай жәлләмей Хөрмәтле Рауил абый, сезне котлап, сезне зурлап, юбилейгыз уңайыннан котлау сүзләре дәвам итә. Алдагысы туганнарыгыздан булыр. 50 яшьлек кадерле кешебез Рауил Гатиятовка изге теләкләрне юллап, алдагы тәбрикләү сүзләрен юллыйбыз дип башлана әлеге матур тәбрикләү хаты. Гомереңнең һәрбер мизгелләре тулып торсын бәхет нурына. Сәламәтлек ташламасын сине. Шүкір итеп яшә барына. Табигатьтә кар бураннары, шулык вакытта кояш нурлары да чагылып күзләргә нур бөркегән гыйнвар айы тантана итә. Нәкъ тә шушы мизгелләрдә үзе янәшәсендәге һәркемгә йөрәк җылысы өләшеп, беркемне дә игътибардан читтә калдырмаучы, киң күңелле һәм ярдәмчел, чын ир-егетләрнең күркәм сыйфатларына ия булган алтын куллы кадерле кешебез, киявебез, бажабыз, яраткан абыебыз һәм туганыбыз Гатиятов Рауил Каниф улы үзенең күркәм 50 яшьлек юбилейын каршы ала. Азнакай районы Югары Стәрле авылында туган Рауил кечкенәдән эш сөючән һәм ярдәмчел булып үсә. Нәкъ шул кечкенәдән эш сөюе, бар эшне җиренә җиткереп башкарырга өйрәнүе аны авылны яратырга, гомерендә шушы туган ягына багышларга ярдәм иткән күрәсең. Бүгенге көндә тормыш иптәшебезнең туганыбыз Альбина белән Югары Стәрле авылында бар көчләрен һәм тырышлыкларын биреп, фермерлык эше белән шөгыльләнә алар. Әнисенең, әби-бабасының ныклы терәге, туганнарының таянышы, үз үрнәкләрендә тәрбияләп үстергән 2 уллары һәм кызларына олы ярдәмче булып, аларга төпле тәрбия бирүче, без туганнарына һәм авыл халкына үрнәк, тату, матур гаилә булып гомер итә алар. Кадерле туганыбыз, бик төпле, бер эштән дә курыкмыйча, алынган һәр эшен җиренә җиткереп башкаручы, киң күңелле, аралашучан, кунакчыл, төгәл, туган җанлы да үзең. Бер сүз белән әйткәндә, дөньядагы барлык күркәм сыйфатларны үзендә туплаган бик тә күркәм кеше син. Ул безнең горурлык, ул безнең үрнәк дибез без сиңа карап. Әйе, без синең алга табада күңел көрлеген югалтмыйча, нәкъ менә бүгенгедәй шушындый булып калуыңны телибез. Сиңа сәламәтлек, ак бәхетләр, күңел тынычлыгы юлдаш булсын. Алдагы көннәреңдә дә бу якты дөньяларда безне сөендереп, якыннарыңа терәк таяныч булып, имин, мул тормышта тормыш иптәшең Альбина белән пар канатлы булып, озын-озак гомер итәргә язсын дигән теләктә калабыз. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле,
Җирдә булган бөтен изгелекне бирсен Ходай сиңа бу көнне. Сәламәтлек, матур озын гомер без телибез. Туган көнеңдә, күңелләреңдә шатлык белән тулсын. Бүген күркәм бәйрәмендә. Иң изге теләкләр белән әбиең, бабаң, Камалетдиновлар һәм Исаевлар гаиләләре диелде әлеге ихлас тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Раул абый, әлбәттә без дә шушы ихлас теләкләргә кушылып сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Юбилейгыз котлы булсын. Якын кешеләр сезне һәр вакыт сөендереп торсын. Алга таба да яшим дип янып яшәргә, бу мул тормышның кадерләрен белергә генә язсын сезгә. Бәйрәмегез белән. Yazgаны безгә яшәргә бай булыр. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Бәйрәмнәрдә генә түгел, сынауларда гел бергә. Шулай гына булсын әйдә, ни җитә соң яшәүләргә, иңнәрне куеп иңгә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Ни күрсәк тә бердән булыйк, бер-беребезгә терәк булыйк, яшәге дөньяда күрелә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Әлдә шундый бай бар ни булса да без бергә. Алтмыш яшьлек юбилейы уңайыннан ихлас тәбрикләү сүзләрен Зинфира Галиева кабул итсен. Котлы булсын туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Кояшныкы кебек булсын гомерең, күзләреңнән нурлар сүнмәсен. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең кайгы чаткылары күрмәсен. Ютазы авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Азнакай шәһәрендә гомер итүче кадерле хатыным, әниебез, әбиебез Галиева Зинфира Зөфәр кызына 27 гыйнвар көнне 60 яшь тула. Газиз кешебез, бердән-беребез, тормышыбызның якты кояшы булган иң кадерле газиз кешебез. Сине чын күңелдән шушындый матур, күркәм бәйрәмең 60 яшың белән тәбрик итәбез. Тормышның нинди генә мизгелләре булса да, янәшә бездә син бар дип, Аллага шөкер дибез. Янәшә бездә бары син булганга гына безнең тормышыбыз тулы һәм бөтен. Янәшә бездә син булганга гына без бу дөньяда шиксез бәхетле. Иң мөһиме, сәламәт бул, озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе синең алдагы юлларыңны да балкытып кына торсын. Безнең кадер-хөрмәтебезне, яратуыбызны тоеп, яшә дә яшә әле. Сикемле карашың кояшка тең синең, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да
аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләш һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелеңдә синең гел күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың, кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарың да шушы ихлас теләкләргә кушылалар диелде әлеге матур котлау хатында. Матур бәйрәмнәр котлы булсын. Якын кешеләрегез сезне һәр вакыт шушылай шатландырып кына торсын. Күзләрегездән бәхетле елмаю бер вакытта да китмәсен дип, Зинфира апа, без дә сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Туган көнегез котлы булсын. Әлі әни янарыма бір сөйләшик әлі туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әлі күңел булганчы. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әлі синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр әлі әни янарыма, бер бушатыйм әлі күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әлі синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әлі синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр әлі, утыр янарыма, сузык әлі моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әлі синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куеп, тыңлыйм әлі моңлы жырыңны. Башкайымны инәреңә куеп, тыңлыйм әлі моңлы жырыңны. Тыңлыйм әлі моңлы жарыңны. Алтмыш яшьлек күркәм юбилейы уңайыннан Фазыл абый Хәмитов хөрмәтенә ихлас теләкләр, котлаулар да дәвам итә. Без туганнар безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә, туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлыйк бергә тормыш үренә.
Әнә шушындай ихлас теләкләрне сезнең хөрмәткә туганнарыгыз юллый. Уразай авылында туып үскән, хәзерге вакытта Азнакай шәһәрендә гомер кичерүче туганыбыз Хәмитов Фазыл Миргали улына 27 гыйнвар көнне 60 яшь тула. Ул авылыбызның, районыбызның хөрмәтле кешеләре. Гомерен иген игүгә багышлаган алдынгы комбайнчы хезмәт батыры Миргали Хәмитов һәм авыл мәдәният йорты директоры, почет билгесе ордены кавалеры Рәшидә Гараева гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Илшат абыйсы, Фәйрүзә апасы артыннан туган Фазылга яңадан Фәридә исемле сеңел дә алып кайталар. Гомер ай-хай бик тиз үтә. Балалык, мәктәп еллары, армия сафларында хезмәт итү, гаилә құру, балалар туу кебек күңелле һәм бәхетле мизгелләр төштә генә булган кебек. Мәктәпне тәмамлагач, Фазыл шоферлык һөнәрен үзләштерә, аннан армия сафларына алына. Хәрби бурычын үтәгәндә дә тырыш, таләпчән, ярдәмчел, тәвәккәл туганыбыз үзен гел яхшы яктан гына күрсәтә. Часть командирыннан әти-әнигә җибәрелгән рәхмәт хатлары моның ачык мисалы булып тора. Шул еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр туганыбыз көндә руль артында. Башта туган авылында хезмәт куйса, авыл басуларын иңләсә, инде күп еллар администрациядә шофер. Кайда гына эшләсә дә ул аны һәр вакыт намус белән башкара. Алны-ялны белмичә, көчен кызганмыйча, бер карусыз эшли. Яратканы Раушания белән уртак тормыш корганнан бирле ул аңа кадер-хөрмәт күрсәтеп, улы белән кызына дөрес тәрбия биреп, гаилә башлыгы вазифасын тиешенчә башкара. Инде гаиләләре дә зурайды. Киленнәре Алина 2 оны кода-кодагый, кодачалар аралашып туймаслык. Әти-әниебезнең бакыйлыкка күчкәненә дә шактый еллар үтте. Йортыбыз уҗасыз калды. Туганыбыз аңа ятимләнергә ирек бирмәде. Гаиләсе белән Азнакайда яшәсә дә, авылда үзебез үскән әти-әни нигезен гел карап, яңартып торалар. Кышын ап-ак кар бөртекләреннән җимелдәп, биредә аклык, сафлык икәнен күрсәтеп торган ихата җәен аллы-гөлле чәчәкләргә, яшелчә, җиләк, җимешкә күмелә. Йортыбыздан һәр вакыт җылылык, яктылык бөркелә. Шул ук вакытта безгә апасы белән сеңлесенең гаиләсенә дә ярдәм итәргә вакыт таба ул. Әти, әни, абый урынына калган туганыбыз Фазыл һәм аның һәр вакыт киңәшләшеп, аңлашып яшәүче пар канаты Раушаниягә без шиксез рәхмәтле. Туганлык җепләрен саклап, аралашып, ярдәмләшеп, һәр вакыт очрашып яшәргә язсын иде безгә алдагы елларда да туган нигезебездә. Кадерле туганыбыз Фазыл, гомер бәйрәмең белән сине ихластан котлыйбыз. Балалар шатлыгына, оныклар куанычына күмелеп, туганнарыңның җан җылысын, кадер-хөрмәтен тоеп, Раушанияң белән тигезлектә, тынычлыкта, сәламәтлектә яшәвеңне телибез. Туганнарның кадерләрен белеп, тату гына кирәк яшәргә. Апам, абый, энем, сеңлем диеп, нинди рәхәт бит ул дәшәргә. Еллар узган саен ныграк аңлыйсың туганнарның ничек кирәген. Туганнардан Ходай аермасын, һәммәбезгә шушы теләгем. Сиңа иң изге, иң җылы, иң матур теләкләр белән апаң Фәйрүзә, җизнең Алмаз, сеңлең Фәридә, киявең Рамил дигәнде котлау хатында. Хөрмәтле Фазыл абый, чыннан да, әлеге котлау хатында юлланган барлык теләкләргә без дә кушылабыз. Туганлык җепләре бер вакытта да өзелмәсен иде, туганлык арасына салкын җилләр үтмәсен. Алга таба да менә шушылай туганнар белән бердәм булып, бергә булып, куанышып яшәүләр язсын үзегезгә. Мен синең туганым, без туганнар бер үк нәселдә
белән җиңел туган булгач рәхәт яшәргә ярый әле син бар ярый әле мин бар ни хәл туганым дип яшәргә Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәk, йөрәгәрне белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең. Яшәсәкчә төрле төбәктә, гөл чәчәген кыя җимерләп кыя, туган яши һәр чак йөрәктә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Әлбәттә, һәр вакытта шулай итеп туганнарча яшәргә язсын, дуслар. Туганнар бер-беребезне онытмыйк, бер-беребезне кадерлик. Бу дөньялар 3 тиенлек булса да, бер генә яшибез, берәгәйле яшәргә кирәк. Бергәләп, ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Бергә шулай матур итеп яшәргә насыйп итсен Ходай, авыртмагыз, ширләмәгез, сәламәт булыгыз. Алтын юбилейы, алтын бәйрәме белән ихлас тәбрикләү сүзләрен Миләүшә апа Гараевага юллыйбыз. Аны экраннар янына якынрак дәшәбез. Карашларың жылы яңгыр кебек, елмаюың да айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-чиге дә юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Әйдә гомер үтсә үтсен, йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көнгә сәламәтлек белән бары куанычлар гына эстәсен. Азнакай шәһәрендә туып, хәзерге вакытта Митрәй авылында яшәүче безнең өчен бик тә кадерле булган яраткан кызыбыз, тормыш иптәшем, әниебез, әбиебез Гараева Миләүшә Менәвир кызына 27 гыйнварда 50 яшь тула. Киң күңелле, ачык йөзле, ярдәмчел, туган җанлы кадерле кешебез. Сине шушы күркәм юбилейың белән чын күңелебездән котлыйбыз. Син безнең өчен һәр вакыт үрнәк әни, әтиебезгә яхшы тормыш иптәше, оныгыңа кадерле әбигә бит әле. Еллар узган саен без синең тырышлыгыңа, сабырлыгыңа, кешелекле һәм көчле рухлы булуыңа сокланып туя алмыйбыз. Әтиебез белән 28 ел бергә кулга-кул тотынышып, гомер сукмакларыннан атлыйсыз. Безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканыгыз, яратып, сөйгеп, гаделлеккә өйрәткәнегез өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Без сезнең алда баш иябез һәм мең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Без тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырышабыз. Син әни безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянычыбыз да, ышанычыбыз да, киңәшчебез дә син бит. Тормышта авыр чакларны җиңә килеп,
балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең син. Кадерле кешебез, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, без килгәндә кочак җәеп каршы алганың, иң изге теләкләр белән озатып калганың өчен дә зур рәхмәт үзеңә. Күңелдәге теләкләрне әлбәттә менә шушылай сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин дә түгел. Без сиңа мең рәхмәтләр укып, күңел тынычлыгы, әтиебез белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, тигезлектә безнең уңышларга сөенеп, оныкларыгызны сөеп, бәхетле, озын гомер итүегезне телибез. Иебез һәр вакыт шулай ямьле, ризыклы булсын иде. Безне сөендереп, әле бик күп еллар бергә һәр вакыт куанып яшәүләр язсын Ходай. Салкын карлы кышта тулсаң да син, яз кояшы һәрчак күңелеңдә, һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә, гомергә. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күгең, без калабыз шушы теләктә. Һәр көн сине котлап кояш чыксын, сине назлап җилләр исеннәр, яшәү матурлыгы яме булып көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәрчак аяз булсын, читләп үтсен сагыш борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын, аннан кадерлерәк нәрсә бар. Туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыңа да ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә, кайгы, хәсрәт баш очыңнан узсын. Шул теләкләр бүген үзеңә. Иң изге теләкләр белән әти-әниең, тормыш иптәшең Разиф, абыең Альберт, сеңлең Ләйсән, улларың Рамис, Радис, кызың Ралина, киленең Гөлнар, киявең Рамис, оныгың Самира, туганнарың Руслан, Ислам, Лиана һәм Сафиннар гаиләсе диелде әлегә матур котлау хатында. Әлбәттә инде Миләүшә апа, без дә шушындый котлауларга кушылабыз. Тормышыгыз бәхетле мизгелләргә бай булсын. Якын кешеләрегезнең җылы карашы күңелегезне һәр вакыт шатландырып кына торсын. Тормыш нинди генә авырлыклар куйса да, һәр вакыт якын кешеләрегез белән сөенеп, куанып яшәүләр язсын алга таба да. Бәйрәмегез белән сезне. Утыр әле әни яннарыма, бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны.
Утыр әлі, утыр яннарыма, Сузы әлі мұңлы көйлеріні. Рәхәтләніп икәу жырлыйг әлі, Шитке куйып барлык эшләрне. Куларыңны куларым алыйм, Тойым әлі синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куйып, Тыңлыйм әни мұңлы жырыңны. Куларыңны куларым алыйм, Тойым әлі синең жылыңны. Башкайымны инәреңә куйып, Тыңлыйм әлі мұңлы жырыңны. Башкайымны инәреңә куйып, Тыңлыйм әлі мұңлы жырыңны. Тыңлыйм әлі мұңлы жырыңны. Алдагы тәбрикләүебез үзенең 65 яшьлек юбилейын билгеләп үтүче Рәфәт абый Закировка юлланыр. Рәфәт абыйга гына түгел, аның тормыш иптәше Илсия апаның да нәкъ менә гыйнвар аенда туган көне. Шунлыктан әлеге котлау хаты аларның икесенә дә бәйрәм бүләге булып яңгырасын. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмый үткәне бәхет, шатлык, сәламәтлек белән килеп торсын алда көткәне. Югары Стәрле авылында яшәүче безнең өчен бик тә кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез, бабабыз Закиров Рәфәт Сөнәгать улына 25 гыйнвар көнне 65 яшь тулды. Сине кояш нурлары, ак карларны, пак җаннарны җылыткан көндә якты дөньяга килгән иң улуг бәйрәмең туган көнең белән тәбрик итәбез, кадерле кешебез. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә дә мөмкин түгел. Алар бит иксез-чиксез. Киләсе көннәр сиңа бары куанычлар, шатлыклар гына алып килсен. Җаныңның тынычлык, тәнеңнең саулык, тормышыңның муллык белән ташып торуын телибез. Әти, сиңа 65 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман да әле япь-яшь. Әтиебез үзенең гадилеге, җыр телле булуы, кешелеклелеге, нечкә күңеллелеге, чибәрлеге белән гел үзенә тартып тора. Син, әти, бүген иң бәхетле әтиләрнең берсе бит. Пар канатың әни янәшәңдә 3 кызың, 3 киявең, 6 оныгың яныңда йөгереп йөри. Аллага шөкер. Әтиебез үзенең тормышын, хезмәт юлын туган авылына багышлый. Бик күркәм хезмәт юлы узып, авылыбызның үрнәк гаиләсе булып әни белән матур итеп гомер итә алар бүгенге көндә. Аларның гаилә коруларына да инде 44 ел булды. Әти, кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше үзе ясый диләр. Син дә үз бәхетеңне үзең тудырып, бүген син иркен өйләрдә, табын түрләрендә бәхеттән балкып утырасың. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без өчебез дә тормышта үз юлыбызны таптык, сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез дә син. Балаларыбызның яраткан бабасы да әле бүгенге көндә. 31 гыйнвар көнне әниебез Закирова Илсия Мирсәет кызының да туган көне. Әти, әни, кадерлеләребез безнең. Туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуыгыз өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Ебез һәр вакыт ямьле, тәмле ризыклы булсын. Көннәрегез шатлык белән үтсен. Гомер юлларыгыз узын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, бер-берегезгә куаныч, ышаныч булып, озын-озак гомер итегез. Балаларыгызның, оныкларыгызның хәсрәтен күрмәгез. Алар сезгә куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Барысы өчен дә чын күңелдән, ихлас йөрәктән рәхмәт дибез сезгә, кадерле газиз әти, әниебез. Аккан суга тиңдер гомер,
ага да ага икән. Бер көн килеп 65 яшьтә ишекне кага икән. Котлы булсын туган көнең, нурлар чәчсен һәрчак йөзләрең, сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Уйлама әле картаян дип шат көләч булсын, мәсүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың да булсын һәр вакыт гел түрдә. Әни белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илсөяр, балаларың Рөстәм, Чулпан, Азат, Раушания, Илнур, Гөлчәчәк, аныкларың Мансур, Диләрә, Илнар, Данил, Илназ, Әминә диелде котлау хатында. Хөрмәтле Рәфәт абый һәм Илсөяр апа, икегезне дә парлап, шушындай матур бәйрәмнәрегез белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Тормыш сезгә бары тик игелекле язлар, җылы җәйләр, мул көзләр һәм ап-пак кышлар гына бүләк итсен алга табада. Балалар онык чыклар янәшәсендә алга табада әле куанып кына яшәүләр язсын. Саулык, сәламәтлек, имин тормыш һәм тулы түгәрәк бәхет теләп, алдагы матур музыкаль бүләкне дә сезнең хөрмәткә юллыйбыз. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат ялмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сай хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларда булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әни әти безгә сез кирәк.
Hürmetli тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Туган көннәр, матур бәйрәмнәр тормышыгызны һәр вакыт бизәп торсын. Иң мөһиме, күңелегез һәр вакыт күтәренке булсын. Кәеф төшенкелегенә урын калмасын. Якыннар янәшәсендә һәр вакыт елмаеп, бәхет янәшә атласын. Исән-имин һәм сау булыгыз.